Ризыксыз, тәмле көрәш кызыксыз, рәвешләрсез, күңелсез. Дуслар, тапшырыбызның чираттагы чыгарылышында бездә юмор осталары, рәвешләр юмор театры резидентлары Әбри Хабриев һәм Айдар Галиәскәров. Димәк, шимбә, көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында рәвешле тәмле көрәш карарга чакырабыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.